Muhterem cemaat, biz sizin bilen iman, tevhid turunda sileşebiz. Sizin bilen bu yıl indi elhamdülillah köpküne faydalı nerselerine irendik. Tevhid hem anın şartları turunda, anın fazileti, anın tefsiri turunda köp nerselerine bilip aldık. Hem ol tevhidke ziyan itüşe, zarar itüşe, tevhidne imanna, ders imanna yupka çıgaruşa nerselerine de irendik. Hem bugün de devam edebiz. Ötken derste biz sizin bilen sihir turunda sileşken idik. Sihirçılarның hükümü turunda bilgen idik. Bugün sizin bilen tağın şul sihirnin devamın irenir biz. 25. ders sihirnin türlerinden kaybir nerselerini açıklaw. Sihir hem anın türleri turunda. Muhterem cemaat, sihir ol bir gine türlü tügül ikenligi barыбызга da bilgili. Anın türlü türleri var ikenin biz bugün sizin bilen inşallah bilip alırız. Elbette ol da sihir şekilli bizning tevhidimizge ziyan kitire, zarar kitire. Şunun için biz alardan da saklanırga tiyişbiz. Sihir bilen onun türleri bir-birsine beylengen. Şuna göre bu bölük sihir bölüğünden son kitirilgen. Anı bizge kim eytesin indi? Biz üzümüzün başımız bilen yine ol sihirinin türlerin bile almıyız. Bizge anı Allah'ı Teala eytken bulurga tiyiş, ya bulmasa anın ilsesi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilgilerge tiyiş. Mene bu sihirinin türü, mene bu sihirinin türü. Bulardan saklanıgız, bular ziyan itüşe nerseler deyip bizge eytilirge tiyiş. Şol çağında biz kurak müşahite alabız. Mene bundi iş ol sihirinin bir türü bulup sanala. Mene bundi iş sihirinin ikinci türü bulup sanala. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge Allah'ı Teala iretken hem ol bizge iretken dibiz. Mene sizge muhterem cemaat Peygamberimizin hadislerinden okup biremin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel ayyâfete ve tarqa ve tiyarata minel jibtil. Hakikatte gıyafe hem tarq hem tiyara ol sihirdandır. Yani sihirinin türleri bulup sanala. Nersesin ol gıyafe, nersesin ol tarq, nersesin ol tiyara. Bularını muhterem cemaat bizge alimler beyne anlatkanlar Muhammed Peygamberinin anlatmalarına dayanıp. Gıyafe ol Arap sözü. Bizning tilde indi ol köktegi havadağı ışa turgan kışlarga qaraw. Hem şundan bir qararga kelu. Yani qararga kelu. Şamlı, şekli qararga kelu. Elbette kışlarının kanatları var. Kışlar alar
Көктә ұшып йөриләр. Кайсы бирләре Африкага хатлы ұшып бара. Кайсы бирләре Африкадан ұшып безнең якларга килә. Төрле кошлар көктә ұшып йөриләр. Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларны көктә ұша торган мәхлукатлар итеп яраткан икән. Демәк, аларның йөри торган, ұша торган урыннары күк. Һәм без аларга карап гыйбрәт алырга гына тиешбез. Күр әле, Аллаһ Тааляның нинди мәхлукатлары ничек иттереп Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларны күктә ұшыра дип, гыйбрәт алып иманнарыбызны куәтләргә тиешбез. Кайберләре суда йөзә, кайберләре җир өстендә, кайберләре һавада. Ләкин кайсы бер кешеләр аларга караганда башка күзлектән карап, үзләренең иманнарына, тәүхидләренә зыян китереп, Аллаһ Тааля биргән иманнарын, тәүхидләрен шуның белән юкка чыгаралар. Ул бит киресенчә булырга тиеш, иманны көчәйтергә тиеш. Күктәге, һавадагы кошларга карап, я Раббым Аллаһ, син бит буларны яраткансың, син бит буларны ұшырасың дип, шундый ният белән карарга тиеш булганбыз. Һәм шулай кирәк тә. Илгәре заманда мөшрикләр вакытында, мөшрикләр күп вакытта сәфәргә чыга торган кешеләр иң беренче булып күккә караганнар. Күккә карагач анда сайыскан, карга, бөркетләрне күргәннәр. Сәфәргә чыккан кешеләр менә шул күккә карап, шул кошларга карап эш йөрткәннәр. Әгәр дә күктәге кошлар сулга табан ұша торган булсалар, алар әйткәннәр: безнең юлыбыз уңмаячак, баруыбыз бушка булып, үзебезгә зыян итәчәкбез дигәннәр. Шомланганнар, шикләнгәннәр. Әгәр дә уңга табан ұша торган булсалар, алар шатланганнар, тәфәүл кылганнар. Уңга таба ышкач, сәфәребез уңышлы булыр дип әйткәннәр. Әгәр дә аларның каршыларына табан ұша торган булса, алар тагын куркуга төшкәннәр. Безнең сәфәрләребез уңышсыз була, безгә кире барлып кайтырга кирәк дигән фикер тудырып, карарлап, шуннан соң сәфәрләреннән туктаганнар. Менә гыяфәт дип әйткәннәр. Бу гыяфәт, ягъни шомлану, шикләнү, булар барысы да сихырдан. Димәк, безгә мөхтәрәм җәмәгать, көккә карап андый нәрсәләрне булдырмаска кирәк. Кайсы бер кешеләр әгәр дә шомлансалар, аларга да әйтергә тиешбез: бу ярамаган эш, андый нәрсәләрдән паклан, сафлан, андый нәрсәләрне эшләмә дип, без аларга исләренә салырга һәм тәүбә кылырга әйтергә тиешбез. Икенчесе тарык. Тарык нәрсә соң ул? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иннал аяфата ват тарqa диде. Тарык, мөхтәрәм җәмәгать, ул җирдәге ташка икенче бер таш белән сугып, яисә сызыклар сызып, киләчәк хакында сөйләү, киләчәк хакында аңлатмалар бирү. Кеше карый да, бер ташны күрә дә,
икенче таш белән шул ташка суга, һәм икенче таш инде әйләнә, я әйләнми, я шулай кала, я кырылап бырылып куям. Шуннан соң менә киләчәгең синең шундый була дип әйтә. Я булмаса сызыклар сызам. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям дә сызды бер вакытта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям сызык бер зур гына озын сызык сызып, кырыйларына төрле кечкенә сызыклар сызган иде. Һәм шуннан соң сахабалар сорадылар: "Я Расулаллах, бу нәрсә? Безгә дә аңлат әле" дип сорагачтан, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям: "Менә бусы Аллаһ юлы, туры юл, тарикул мустақим, сиратул мустақим. Ә менә монысы шайтан юллары ди, кырыйда шайтан юллары. Бу юлларга кирип китеп, адашырга, саташырга ярамый, хак юлны эзләргә кирәк" дип аңлаткан иде. Андый вакытта мөмкин, әгәр дә бер файдалы нәрсәне сызып аңлатасың икән, мәсәлән, бер кеше адашса, нитсә, кәгазь булмаган очракта җиргә сызып, менә шул юл белән барасың, менә шуннан соң бырыласың, уңга, тагын әзрәк барып сулга бырыласың дип сызып күрсәтсәң, монда шерик булмый. Ва таавану алал бирри ват тақва, бу изгилектә булышу була, бу әҗерле була торган була. Ләкин монда сүз икенче төрле нәрсә турында бара шул. Тарк ул сызыклар сызып, кешенең киләчәген әйтү турында бара. Аллаһы Тәгаләнең эшенә тыгылу бит бу, ачыктан ачык. Аллаһы Субхана ва Тәгалә киләчәкне беркем белми дип әйткән. Бу җиргә сызык сыза да, аннары соң әйтеп бирә киләчәгеңне. Менә бу инде мөхтәрәм җәмәгать, сихырчылар эше. Кайсы берләре кулдагы сызыкларга карап киләчәкне әйтә. Чыган хатыннары вокзалларда, урамнарда, базарларда кайсы бер кешеләрне тотып, менә мин сиңа юрап бирәмен, киләчәгең нинди буласын мин беләм дип, кешеләрнең кулларын алып, имештер, алар шуннан укып киләчәкне белә алалар. Булар барысы да сихыр, ягъни сихыр җөмләсеннән булып саналалар. Аларга барга һәм аларга кул биреп, кулларыбыздан укыттырырга тиешле түгел без. Әгәр дә бездә алар белән бергә булып, кулларыбызны биреп, шуларның сүзләренә ышанабыз икән, ул вакытта без дә иманыбызга бик зур зыян китерәбез, я булмаса бөтенләй имансыз ук калабыз. Шунарга күрә мөхтәрәм җәмәгать, андый нәрсәләрдән сакланырга кирәк. Андый нәрсәләр бүгенгесе көндә дә бар. Кулларга карап киләчәкне әйтүчеләр юк түгел, бар. Элгәре дә булган, һәм хәзер дә бар. Ташка таш сугып та Урта Азияда, Иран, Ирак якларында андый нәрсәләр дә бик күп, алардан сакланырга кирәк. Бу да сихырдан булып санала. Өченчесе тыяра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Иннал гыяфата ват-тарqa ват-тыярата минал җибти." Гыяфат, тарq һәм тыяра сихыр ди. Тыяра ул шымлану һәм шикләнү. Кешеләр, мөхтәрәм җәмәгать, дөньяда яшәгән вакытларында шикләнәләр. Менә Шәввал ае җитте, кияүгә бирергә ярамый икән кызны. Сәфәр ае җитте, сәфәр аенда да ярамый икән. Бүген атна кич кибетне ачсам барыбер уңышсыз, файдасыз, дип кибетләрен бикләүчеләр дә бар. Безнең якларда булмаса, башка якларда андый нәрсәләр күренә, сизелә, беленә.
Безнең якларда буш шиләкләр, әгәр дә бер кеше берәр җиргә бара икән, буш шиләкле кеше очраса, бөтенләй кыелып төшә. Менә инде эшем уңмас, булмас инде, буш шиләккә очрадым диеп, ул хафалана, кайгы хәсрәткә бата. Һәм аның күңеле төшә. Алай булырга ярамый, шикләнергә ярамый, шомланырга ярамый. Әгәр дә бер кеше суга чыккан икән бу шиләк киянтә белән, без яхшы нияттә, яхшы фикердә булырга тиешбез. Бу кеше Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтен эзләргә чыккан, халал юл белән, халал кәсеп белән, үз кеше белән су табырга чыккан дип ниятләргә кирәк. Нашар ниятләргә ярамый, пак су алып кайта, Аллаһның нигъмәте белән кулланыр өчен, тәһарәтләнер өчен, гөсәлләнер өчен, иләрен паклар өчен, чистартып юар өчен алып кайта дип ниятләргә тиешбез. Икенче төрле ниятләсәң, шомлану була. Шомлансаң, сихырның бер төреннән кылган буласың, үзең дә сихырчы булып китәсең, иманыңа зыян китерәсең, иманыңны юкка чыгарасың, тәүхидың бетә. Кайсы бер кешеләр кара мәчедән шикләнәләр, шомланалар. Кара мәче үтеп китте юлымнан дип, икенче бер кешенең килгәнен көтеп торалар. Икенче кеше килеп чыккач кына алар үтеп китәләр. Миңа зыяны тимәсен дип, кара мәче үтеп китте дип, шундый нәрсәләрне дөньяда күрергә туры килә. Мөхтәрәм җәмәгать, булар барысы да сихыр, булар барысы да ширк булып саналалар. Кайсы бер вакытта сайышканнар килеп, изба башына кунып, кычкыралар һәм ул сайышканнарга карап, эшебез начар, иебез янашак дип уйлыйлар. Кайсы бер вакытта бер күзле кеше ышырый, юлым уңмый. Кайсы бер вакытта аксак кешеләр юлга ышырыйлар, анда да юллары уңмый дип, төрле фикерләргә киләләр. Буларның берсе дә дөрес түгел, булар барысы да хурафатлар, булар барысы да сихырлардан, буларга һич берсенә ышанырга ярамый. Ышанган кеше дә ул сихырчылар җөмләсеннән булып санала торган була. Чөнки моны уйлап чыгаручылар кемнәр? Моны уйлап чыгаручылар шайтаннар сихырчыларга шулай җиткерәләр һәм сихырчылар халык арасына тараталар. Шайтаннар бит алар шул вакытта гына кешене сихырчыга ярдәм бирәләр. Кайчан аларга гыйбадәт кыла торган булса, кайчан аларга итагать кыла торган булса, сәҗдә кыла торган булса, шул вакытта шайтаннар сихырчыларга сөйлиләр, аңлаталар. Сихырчылар халыкка аңлата, шулай иттереп, бөтен дөнья буенча тарала торган була. Һәм кеше үзенең тәүхиденә зыян китерә. Әлхәмдүлилләh, ничә мәче, ничә кара мәче юлыбызны кискәне бар. Чыгабыз да, йөрибез дә, никадәрле буш шилеккә очраганыбыз бар. Киресенчә эшләребез, юлларыбыз уңышлы була. Әлбәттә, мөмин мөселман кеше тәфәввүл кылырга тиеш һәр вакытта. Шикләнергә тиеш түгел, киресенчә яхшыга, юрарга тиеш. Әгәр дә берәр кешенең баласы кайтмаса мәктәптән, шул ук вакытта шайтан килеп җитә дә, төрле вәсвәсәләр кертеп, синең балаң менә шул җирдә, синең балаң тапталды, синең балаң урлаганнар, синең балаң начар кешеләр белән бергә китте дип, шайтан вәсвәсә кыла. Һәм
Адам баласы шул вакытта вәсвәсәләнеп, шиккә төшә, шикләнә, шомлана башлый, һәм балам кая дип эзләп йөри. Бу мөхтәрәм җәмәгать барысы да шик. Әгәр дә балагыз вакытында кайтмаса, яхшы уйда булыгыз, яхшы фикердә булыгыз. Шаят ки берәрсенә ярдәм итер өчен капчыгын күтәреп, сумкасын күтәреп алып кайтадыр. Шаят ки берәрсенә кереп, дәресен хәстәрләргә кергәндер. Шаят ки берәр ширле кешегә ярдәм итер өчен туктагандыр дип, шундый нияттә булырга кирәк. Начар нияттә булмагыз, тәшәввүм кылмагыз, шикләнмәгез, шомланмагыз, бәлкем яхшы нияттә булырга тырышыгыз. Әлбәттә, кайсы бер вакытта шикләнү, шомланулар дөрес. Мисал өчен, бер кеше синең яныңа килгән, акча сорый, 150 тәңкә бир әле ди. Әлбәттә, монда шикләнү дә рөхсәт ителә. Туктале, бу бит эшеп йөри торган кеше. Үзе ипигә дип сорый, ипи 20 сум гына, 150 тәңкә сорый, 150 тәңкә нәрсә анарга? Демәк, анарга бер ярты алырга акча кирәк дигән шик-шомлар килсә, ул дөрес. Мисал өчен, бер кеше яңа шалбар сата, күлмәк сата. Ул күлмәк базарда 1000 тәңкә. Бу кеше аны 100 тәңкәгә генә сата. Ул вакытта шикләнмичә хәлен юк. Шикләндерә, ни өчен бу кеше 1000 тәңкәлек күлмәкне, 1000 тәңкәлек шалбарны 100 сумга гына сата. Я бу наркоман, я бу алкаш, урлаган да тизрәк сатып, наркотиканы алып, кадарга кирәк анарга. Я башы авырта, ул алкоголикның тизрәк анарга эшәргә кирәк. Әгәр дә шул вакытта шикләнәсең икән, бу дөрес шикләнү, монда бер нинди дә зыян булмый. Ни өчен 10 тапкыр, я булмаса 5 тапкыр бәясен төшереп сата? Каян алган бу? Ни өчен шулай? Кайсы бер кешеләр уйлап та тормыйча, бик әйбәт, менә 1000 тәңкәлек нәрсәне 200-гә алам да киям дип уйлый, я 100 сумга алам да киям дип уйлый. Бу кеше хата эш эшли. Чөнки сатучы кеше 1000 тәңкәлекне 200-гә я 100-гә сатырга тиеш түгел. Ул 750-гә, 800-гә сатырга тиеш. Бик ашыга торган булса, китә торган булса, шул 1-200 тәңкә төшереп сата ала. Ләкин инде 900 сумны, 800 сумны төшереп сата алмый. Я бу бер наркоман була торган була, я бу бер алкаш, я бер карак була торган була. Әгәр дә без аларның кулларыннан андый юн генә нәрсәләрне ала торган булсак, ул вакытта без аларга юл ачабыз. Тагын да урлау өчен юлны ачып куйган булабыз. Син 200 сумга аласың, һәм аны еңәп кайтып куясың. Ул бит тагын урларга китә. Алдылар ди. Алучылар бар ди. Безгә андый вакытта алырга ярамый, харам. Урланган малны әгәр беләбез икән урланганын, без анардан сакланырга тиешбез. Чөнки без явызларга тагын юл гына ача торган булабыз. Алар урласыннар өчен аларга сәбәп тудырабыз. Һәм без моның белән гаепле булабыз. Алар тагын урларга китә. Шаят ки синең иеңә үк керерләр. Шул сатып алган әйбереңне яңадан урлап чыгырлар. Һәм башка кешегә сатырлар. Алайда булышы мөмкин. Алайда булышы мөмкин. Әгәр дә син анардан юн генә бәягә шалбар күлмәк алып иеңә апкырып куйсаң, һәм ул карап торып, син бирылган арада урлап чыгышы мөмкин. Шул вакытта
Şonarga görə muhterem cemaat, andi нәрселәрне эшләргә ярамый, andi нәрселәрдән biz yirak булырга тиешбез. Кешегә зыян, зарар китерә торган эшләрне эшләргә тиеш түгелбез. Бу җирдә әлбәттә шикләнү, шомлану дөрес. Кайсы бер вакытта юлчылар да булышы мөмкин, начар ниятле кешеләр булышы мөмкин. Аларга карап та шикләнеп, шомлана алабыз. Ләкин инде менә киләчәк турында һәм менә шул сайыскан бу шилекләр, улар барысы да хурафатлар, мондай ишракларда инде син шикләнергә, шомланырга тиеш түгелсең. Әгәр дә шикләнеп шомланасың икән, ул вакытта да син үзеңнең иманыңа, тәүхидеңә зыян китерәсең, кимчелек китерәсең. Анардан сакланырга тиешбез. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sihirinin tağın bir türün üz hadislerinde iken ve an İbn Abbasin radıyallahu anhuma qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men iktabasa şu'beten minen nucumi faqad iktabasa şu'beten mines sihri zada mezada رواه أبو داود وإسناده صحيح. Мәгънәсе, kim yıldızlardan biraz g'ilim alsa hem onun bilen kullansa, ol kişi biraz sihir g'iliminden alıp onu kullangan buladı. Kim ol g'ilimni hem gamelin arttırsa, ol kişi şol kadar sihirin arttırgan buladı. Muhterem cemaat, sihir g'ilimi bar bitinde ol dünyada, anı Harut bilen Marut alıp düşken, jir üstünde ol taralgan, türlü sihirçilar var. Türlü нәрселәрне сихырлап, синең иеңә дә, машинаңа да, эшли торган урыныңа китереп куйышлары мөмкин. Һәм алар сихырланган әйберләрне пычрак җирләргә яшереп, күмеп куйышлары мөмкин. Навыз асларына, иске, кеше яшәми торган өйләрнең нигезләренә салып, ошында качырып, күмеп куйышлары мөмкин. Әгәр дә адам баласы аларны таба икән, аларны яндырга тырышыгыз. Яндырган вакытта тетене бернигезгә кермәсен өчен тырышыгыз. Сихер бар ул, аны юк итер өчен яндырга. Әгәр таба алмасаң инде, ул вакытта Kur'an bilen davalarga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ne de bit sihirladılar. Allah'ı subhanahu ve teala onun sihirin tişine kertip görsetti. Mene şol jirde, mene şol kıyı var, şol kıyıda taş, şol taşның astına seni sihirlap koydular deyip Allah'ı teala öğretti, işkertti, anlattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol sihirlangan tüyünlerini, jiplerini tavıp alıp, alarını Felak hem Nas surelerin okup şişti. Hem sihirlangan nerselere barısı da bitti. Biz bunlardan özümüzge bir g'ilim alabız. Sihirçiler sihirlaganda bit nersenidir tiyinli, nersenidir beyli, nersegedir üre. Ol bit rızıklarga da erişi mümkün. Naşar havaların özügine tügül şeytanlar bilen birge ere. Hem sina aşatışı mümkün, sina eşerişi mümkün. Alar sihirlar için türlü yollar bilen
sihirliler. Alarına şiklengen kişiden muhterem cemaat aşama, eğer de köngülün şiklendiyken, kişi arasında taralgan iken bu bunlarda sihir var deyip, onun iyine varıp aşarganda da şiklenesin. Sina ol ziyanda salışı mümkün. Bir zamanlı özümün de şulay bulganı var idim. Bir mecliske yaşıp kirtip, şundan soň ikinci bölmege alıp barıp sileştirdiler. Hem ikinci bölmeden çıkıp aşını aşağı açtın, bütün tenim bir katı kışı başladım. Tözüp bulmay iş ay boyuna şulay bir katı kışıda. Şundan soň bizning şehirde Fervajiddin babay bir kart kişi mezinimiz idi. Onun bilen kengeşke şina balakayım sihirlekkendir deyip bir izgilik işler dediler. Hem biz indi Allahu Teala bar hem bir degan kitapni 100 mingni çıgargan edik. Satırga turganda şuna bütün kişiге boşqa ileşirge niyetledim. İzgilik işlerge ekledim. Şunun 150'sini yine taratkan idim. Bütün sihir elhamdülillah çıkıp gitti. Ayaklardan hem kollardan ol sihir çıktı. Şunun hatlı bütün iyi bir sasıza hem vazilin şekilli, kara vazilin şekilli, samalar şekilli ayaklarımızga çıktı. Hem rahatlık gelip kirdi, kışılar bitti. Elhamdülillah biz bunlarga şahit biz. Özümüzge de şunday narsalar elekkeni var muhterem cemaat. Rızıklarını da aşağan vakitte Allah Teala bizge bergen akıllarımız bilen bu haram tügelmeyken, bu sihirlanmagan miken diyen fikirde doğuşu mümkün kaçı bir kişilerden. Elbette bütün narsege şiklenip yerige harami, lakin kaçı bir vakitte şik kirişi mümkün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim yıldızlardan biraz ilim alsadı. Yıldızlar kökte baralar, biz onlarının varlığını görüp bile alabız. Hem onlardan ilim alsam, algan kişilerde yok değil bar bitinde. Algan kişilerde var, yıldızçılar diye atalarlar onları. Yıldız gıylime bilen şıgıllanışlar. Ol ikiye biline yıldız gıylime. Birincisi onun elbette faydalı. Eğer de mesela kıblanı tabu için hem vakitlerini bilir için, namaz vakitlerini bilir için eğer de sen yıldızlar bilen işitesin iken hem seferlerde yergende adaşmışa yerir için iğrenirse ol indi sünnetke muvafik bulgan izgi bir gamel bulup sanalam. Eğer de indi ol yıldızlardan başka türlü ilim alınsa, misal için eğer bir kişi yıldızlarga karab falan kişinin ülerkini kilip jite, şol kinni üle dip etse, vafat bula dip etse, ya bulmasa mana Kıyaşka karab, kıyaşta mesela atıldı nersedir, şartladı. 2012 yılına dünya bete deyip eytetirgan bulsa, bu birisi de şeriat kıssalarına sıymi, andi nerselerge ışanırga yarami. Kaysa bir kişiler şol yıldızlarga, kıyaş ayga karab, dünya bete deyip türlü sözler eyteler. Mana falan kişi şirlegen, şirli deyip eytetirgan bolsa, akşalar almaşına deyip eytetirgan bolsa, kıyaşka, yıldızlarga, ayga karab. Bular barısı da sihirden bulup sanala. Kim yıldızlardan biraz ilim alsa, hemanın bilen kullansa, ol kişi biraz sihir iliminden alıp, ana kullangan bula. Kim arttırırsa, sihirin arttırgan bula di Muhammed Peygamber ayeti. Elbette muhterem cemaat, andi narsalardan biz saklanırga tiyiş biz.
ol yıldızçılarının kitapların okurga tiyiş түгел biz. Yıldızçılar söylegen vakitta televizordan, radyodan söyley, alarның sözlerine birsine de ışanırga tiyiş түгел biz. Bular batıl, yalgan deyip, halklarga söylep anlatırga tiyiş biz. Allah Teala nerse takdirde yazgan bulsa, şol bulaşak. Ayem, ol yıldızçılarının söylevi bilen bir nerse de özgermi. Allah Teala tilegense, Allah Teala yazgan şağına bulaşak. Biz Allah Teala'nın Kur'an'ına ışanmışlar, şulay deyip özümüzni tanışlandırabız, hem şunarga ışanabız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tağın bir hadisinde وَلِلنَّسَائِ مِنْ حَدِيثِ أَبِي هُرَيْرَةَ مَنْ عَقَدَ عُقْدَةً ثُمَّ نَفَثَ فِيهَا فَقَدْ سَهَرَ وَمَنْ سَهَرَ فَقَدْ أَشْرَكَ وَمَنْ تَعَلَّكَ شَيْئًا وُكِلَ إِلَيْهِ. Kim tiyin beyleşedi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Kim tiyin beyleşedi? Bunda indi muhterem cemaat bir yavlukka ipi, aş, yumurta, tavukları koyup ketüşüge yitip bire turgan tiyin turunda söz var mı? Kim tiyin beyleşe, yani bir jipni alıp şunu tiyinleşedi. Sыңından anarga erişedi. Tiyinge kim ere indi? Akalı bulgan kişi nersege tiyinge erip mataşsın indi. Tiyinge kim ere? Elbette sihirşığına eretirme bulan. Allah tiyinliler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ne de sihirlaganda tiyinlegenler jiplerini, tiyinlegenler hem şunlarga ergenler. Hazırda ol sihir yok түгел бар. Hazırda бар tiyinliler. Kim tiyin beylese sыңından anarga erişse. Biz eğer de şolunday halini görəbiz iken, demek bu sihirşi bunlardan biz saklanırga tiyişbiz. Hem özümüzün dostlarımızını da kesetirge tiyişbiz. Bu bit sihir bilen şıgıllene deyip eğitip onlardan biz saklanırga tiyişmiz. Elbette korkarga yaramay. Eğer de korksan onlarga gıybedet kıla başlaysın. Niçin gıybedet kıla başlaysın? Tuktale bu kişi bit sihirşi mina ziyan itmesin ele deyip onlarga türlü bülekler alıp barıp bire başlaysın. Mina timesin ele deyip, eğer de şulay işleysin iken, anarga indi sen gıybedet kılgan bulatırgan bulasın. Anın rizalığı eşen, Allah rizalığı eşen tügül, sihirşi razı bulsun, hem mina timesin, mina bir sözde eğitmesin, mini sihirlap koymasın deyip, anarga sarığın da, qazın da, başkasın da alıp barıp, anın rizalığı eşen, işletirgan bulsam, bu indi gıybedet bulatırgan bulam. Sığından anarga erse, tahqiq ol sihirledi di. Erve bilen sihirledi. Hem kim sihirlese, tahqiq ol kişi şirik kıldı di. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şirik kıldı di. Kim bir nersege tayansa, şul tayangan nersesine tapşırıladı. Tayangan vakitte biz fakat Allah Subhanahu ve Teala'nın üzerine tayanırga tiyişbiz. Tevekkel kılgan vakitte Allah Subhanahu ve Teala bizge bit fetevekkelu in kuntum mu'minin di. Eğer de mümin Müslüman bulsanız, mina tevekkel kılığız, mina tayanığız di. Biz Allah Teala'nın yalğız üzüne tayanırga hem bütün işimizne tapşırıga tiyişbiz.
Eğer de biz başka nersege tayansak, bu vakitte Allah-u Teala üzüne tayandırtmay. Ana sen falan kişiye tayangan idin, senin de anarga tayan. Allah-u Teala karşı düşer. Eğer de tayandın iken başka bir nersege, Allah-u Teala üzüne tayandırtmay. Sihirçiler birer kişinin sihirlerge tileseler bir jipni tiyinlep şunarga ireler iken. Alarının erülerine koşulup şeytanlardan zararlı ziyanlı suluşların şul tiyinge ireler hem kişi sihirlene. Eğer Allah-u Teala tilemese sihirlenme muhterem cemaat şunu unuturga yaramay. Eğer de Allah-u Teala tilemi iken milyon sihirçi. Bütün dünya sihirçileri seni sihirlasa da sina ahının ziyanı gelmiyor. Ziyanı gelmiyor. Sihir bit ol muhterem cemaat. Sihirçilerinin sihirleri sina ol hava arkalı, ağaçlar, taşlar, timirler arkalı ötüp çıkıp kilalar. Sen iyinde otursan da sihirçi 100 kilometr yiraklıkta olsa da sihirlagaçtın, ol sihir zahmeti sina kilip yirişe. Sen iyde, taş iyde otursan da, ağaç iyde otursan da kilip jitebi. Uranın nurları şekilli, işte ışıp yeri turgan vertolyotlarını da yığıp düşere. Siz indi işitkeniniz vardır. Qaysı bir yerlerde atom elektr stansiyaları şartlaganda, söndürgende nişek vertolyotlar Çernobyl'da yığılıp düşerler. Şunun şekilde sihirçilerge da şunday kuvvet berilgen. Alar sihirliler 100 kilometr yiraklıkta oturup şina alarının tesiri tiye. Eğer de Allah-u Teala izin berse, eğer bermese yanımda oturup sihirlasa da şina bir nerse timi, bir nende ziyan kelmetirgan bulam. Alarının ürülerine koşulup şeytanlar da zararlı, ziyanlı suluşların şol tiyinge ireler hem kişi sihirlenem. Eğer de Allah-u Teala tilemese sihirlenmi. Eğer bir kişi birevini sihirlese ol müşrik bulam. Diyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer ol kişi Allah'dan birer nerse sırar bulsa, onlarga bir nersede birilmi. Ana kimge tayangan bulsan, şul tayangan nersenden yerdem sıra deyip eytiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yana eytken, İnne minel beyani le sihran deyim. Derslikte beyan kılıda sihir var. İbn Ömer'den, bunun işe anlıyoruz indi. Qaysı bir kişiler muhterem cemaat temli tilleri bilen batılını hak deyip, yalganını dürüst deyip, sina silep anlata. Hem şol temli tilleri bilen sina sihirli. Bir eybirine ikinci türlü ittirip görsetem. Öyle bile biz okuyanda söyleyler idim. Bu indi eserlerde ki Hoca Nasreddin bir sarı alırga deyip çıkkan iken bazarga çıkkanda sarı algan hem bunun sarı alganın Yavuzlar bilip işev eyde Hoca Nasreddin'nin sarıgın alabız deyip plan kırganlar. Hoca Nasreddin alıp kaçkan vakitte eytebiz deyip, bu bit et deyip eytebiz deyip eytkenler, oylaganlar. Hoca Nasreddin sarıgın alıp kaçkanda birisi kelgende, "Şina nerse buldu? Nişlep sen et tutup yerişin" degen. "Ninde et bulsun" degen Hoca Nasreddin. "Bu et sarık" degen. "Yok, sarık değil, bu et" degen. Şundan soň bularning sözleri bitken, tagın azirek bargaçtan ikinci şattan kvartalını ütkeş, ikinci uramdan kelip çıkan tagın bir dostlarım, "Ey hoca,
Нәрсе булды сиңа? Нинди эт син тотып йөрисең? Кая алып барасың бу этне дигән. Хоҗа Насретдиннең күзенә әзрәк шул сарык эт булып күренә башлаган. Шуннан соң тагын бер әзрәк баргач, өченчесе килеп чыккан. Өченчесе килеп чыгып, тагын шул сүзләрне әйткән. Хоҗа Насретдиннең күзенә бу сарык эт булып күренгән һәм ташлаган да киткән. Залимнар ул сарыкны алып, шуннан соң пешереп ашаганнар. Шулай иттереп, мөхтәрәм җәмәгать, бер кешегә ахмак дип 10 тапкыр әйтә торган булсаң, дөрестән дә мин ахмак микән дип уйлашы мөмкин, сихрланып китеше мөмкин. Шулай иттереп, мөхтәрәм җәмәгать, сихрның төрләрен сезнең белән белеп алдык. Булардан без сакланырга тиешбез. Ни өчен? Иманыбызны саклар өчен, тәүхидебезне саклар өчен бу сихрның төрләреннән сакланырга тиешбез. Мөхтәрәм җәмәгать, быелга шуның белән дәресләребез тәмамланды инде. Быелга дигәчтен кезгә дәвам итәрбез насип булса. Хәзер инде май айлары керә, бакчаларга барасыз, эшләрегез бар, дөнья куасыз. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, шуны әйтәсем килә. Сез бу алган гыйлемнәрне кабатлап торыгыз. Бүгенге көндә мөмкинчелекләр бар, дисклар да бар, китаплар да бар, кабатлап торыгыз. Әгәр кабатламасагыз, ул вакытта онытылышы мөмкин. Онытылып, явыз юлга кереп китеп, үзегезнең иманнарыгызга заифлек китерә күрмәгез. Вассаламу алейкум.